Барыгызга да сәлем. Мин авылда калам тапшыруының чираттагы чыгарылышы һәм бүгенге безнең геройларыбыз ул Резидә Илнар Миннигуловлар. Резидәне инде сез блогер буларак барыгыз да беләсез. Исәнмесез, ничек хәлләрегез? Хәерле көн. Аллага шөкер, рәхмәт. Без теге сингә күчәбез диме? Илнар, шундый сүз бар. Блогер жена горе в семье дигән ни әйтерсең? Юк, горе түгел, бик әйбәт әле. Сезнең бит инде менә сез берегез дә эшләмисез, шулай бит? Аллага шөкер. Инде ятасыз, видео төзереп. Мин видеоблогер инде, Илнарның бар нидә булса бизнесы бар инде, ул эшлим. Юк, Резидәнең эшен күрәбез, ансы аңлашыла. Илнар нәрсә белән шөгыльләнә? Мин кондиционерлар заправлять там җәйкен, обычно. Син инде үз-үзеңә эшлисең, шулай бит? Кыш көне станогым бар. Станокта нәрсә эшлисең? Резьба по фанере. Шевенәрегез бик усал икән сезнең монда. Менә авылда көненә ничә сум акча сарыф ителә? Можно даже вообще сарыф итмәскә. Ул инде нигә карап, кесәгә карап димме, юрганга карап димме инде. Бывает көннәр вообще бернәрсә бөтенләй тотмыйбыз. Бывает инде менә я кафега барып киләбез, я продукция алабыз шунда, я бернәрсә эшлибез. Төрлечә була, төрлечә. Әйдәгез, без хәзер Резидә һәм Илнар белән якыннанрак танышабыз. Әле без сезнең әтиеңнәрегезнең авылына да кайтып киләчәкбез. Шуңа күрә алга таба безнең белән калыгыз, бик күңелле булачак. Без хәзер менә Резидәнең туган авылына кайттык, Бүләк авылыбызның Кай районының эшләп китәле монда хәлләр турында. Бу минем туган авыл, 91 елны шушында тудым. Әтием, әнием шушы авылдан инде, шушында хәзерге моментта тоже яшиләр. Һәрвакыт кайтабыз инде шушында. Безнең авыл Урал тау итәгендә урнашкан. Ык елгасы безнең кырда гына, һәм инде башлана сразу Башкирия, без Башкирия белән граничен. Бер ярты километрдыр уже Башкортстан плюс 2 сәгать башлана инде. Шул тагын инде примечательный яклар бар. Монда килгәч телефоныңда теге сәгать 2 сәгатькә күчеп куямы? Минеке юк, минеке уже күчмим. Автоматны алып куйдым. Монда булай күчә, автомат тора икән күчә сразу. Безнең авыл бик матур, безнең авылда бүтәнчә асфальт. Мәчетебез бар, шундый матур, садигыбыз бар. Авылны карыйлар, Аллага шөкер. Авыл яши безнең. Аллага шөкер, ул яктан балалар да бар. Күрше авылга мәктәпкә йөриләр, садик монда бар. Ул яктан вообще авыл гөрли дип әйтә алам. Безнең әти усал дип әйтеп булмый инде, ул строгий безгә карата, әнигә карата строгий инде. И ул вообще Афган сугышында булган, бардыр инде отголоскалар. Характерда отражается инде. Без әти эштә булганда рәхәт инде безгә, без идея ятабыз, бернәрсә эшләмибез. Теге тәрзәдән күрәбез икән, әти кайтканын сразу бөтенебез эшкә тотынабыз. Кемдер ашарга пешерә, кемдер идеян җуа, кемдер кадак кылый башлый. Шундый моментлар булды, что прям әти кайта, нәрсә эшләдегез? Без менә шулай иттердек, әбигә бардык, әбигә булыштык, тегеләйтек, бакчаны утадык. То есть әтигә обязательно әйтергә кирәк, что без эшләдек. Тик яттык ярамый. Шуңа менә әти 4 көн көтүдә, вообще кайфым, вообще рәхәт. Юк, әле бит шунсы да шаккаткыч, монда теге электропастух юк. Монда шон кешеләр чыгып көтә. Безнең куер җирдә юк, если честно, ул электропастухны һәм очередька салынган, һәр кеше кемнең сыеры бар, ничә сыеры бар, шул кадәр көн көтә инде. Безнең менә 4 көн. Монда әниләрегезгә килеп нинди эшләр эшлисезме? Безнең өстә бакча инде шул. Әгәр дә без әни белән әти асау бакчага чыкмыйбыз, без кайтабыз, бакчаларны утыйбыз. Шубыз икән, без гаепле. И берән инде өмә булса, берән инде монт булса, әлбәттә инде кайтабыз, булышабыз. То есть без монда инде һәрвакыт. Менә син бит инде блогер, әниң әйтмиме? Уф, туйдырдыгыз инде шул телефоннарыгызда утырып дип сүкмиләрме? Минем әнием вообще шундый мировой кеше, ул менә безнең башлаган әйберләргә бөтенесенә булыша. Әни нык поддерживает безнең яктан, безнең әти шундый. Әти вообще менә камерны баскан. Дивашный, все, гел хылып төшә ул камера күрсә. Ачылана, яратмый камераны әти. Безнең камера нәрсә әйтер икән? Без аны әзрәк майладык инде уже. Алайса, синең әтиңнең исеме ничек? Илгиз. О, майланган Илгиз абыяны бар киләбез хәзер. Короче, мин велик урлыйм. Мин шундый күп великта йөргәнем юк, күптәннән.
Чыга ха кишисе. Теге отпечатокларны сүртүп кара керек. Блогер эшен бик җиңел эш дип әйтүчләр дә бар име? Бик авыр эш инде ул дип әйтүчләр дә бар. Блогерларны әйтеп сөйләүчләр дә бар име? Ой, менә шу кызны яратам, шу егетне яратам инде мин дип Инстаграмда күп итеп караучылар да бар. Син үзең блогерлык эшенә ничек карыйсың? Синең өчен ул нәрсә? Шуның турында сөйләп китәм. Блогерлык жайлы эш түгел шул инде ул. Блогерлык жайлы эш булса, бүтәнсе блогер булыр иде улаймы? Аны бит это же труд. Менә 24 сәгать син телефонда, син кешенең күңелен күрәсең. Син и тамада, син и ведущий, син и актер, и режиссер, и клоун. Бүтән менә просто в одном лице син бер кеше. Ул бит теге булай гына чыгардым да, куйдым да түгел бит, реклама ясадым да битте да. Юк, анда контент ясарга кирәк, кешенең вниманиесын, игътибарын җәлеп итәргә кирәк. Аны тотып калырга кирәк шул вниманиесын, кешенең игътибарын. Менә шунысы авыр. Хәзерге тамашачы ул бик ничек дип әйтим, ирәйгән дә түгел инде. Менә алар хәзер элек 15 секунд булса кешенең игътибарын җәлеп итүеме, хәзер 2 секунд. 2 секунд эчендә кешенең игътибарын җәлеп итеп тотып калмыйсың икән булды. Син кешегә син интересно. Без хәзер Азнакайның шундый теге иң фишкасы, дип фишкасы йөзе Чатыртау. Бу Чатыртау турында тулырак сөйләп Татарстанның иң бөек ноктасы. Поверьелар бар инде, то что ничек дип әйтәләр әле, лже Пётрмысың, ну булган бит инде элек заманнарда шундый лжелар, әйме? Интернетна бит ул вакытта, кем белсен аның йөзен. Шулар монда килеп, гаскәрләре белән монда ниләр ясап, чыкылар ниләр, шунда яшәгәннәр дип, качканнар дип инде. Говорится то, что аларның монда даже оружиелары да бар куядыр. И монда ни чыгарганнар, күмер чыгарганнар нидән? Чыртаудан. Монданың тоже ниләре бар. Казый торган урыннары инде, ала торган. Алар бикләп куйдылар, конечно, потому что анда вакытында кирип балалар үлгән. Ну, өсләренә ибрәткәндә инде төшкәндә балалар үлгән. Монда менә ниндидер чатыр җыены, нәрсә? Һәр ел саен монда Чатыртау җыены оештыралар. Сабантуй кебегрәк була инде улаймы? Төрле халыклар килә, чуашлар, башкортлар, марилар, төркияләр, төрле халыклар килеп, выступать итәләр, җырлыйлар, үзләренең традицияларын күрсәтәләр. Һәр нинең халыкның үз шатыры була инде. Шундан чыкты, ну, матур инде, матур. Чатыртау җыены сабантуй сыманрак әсәләр, матур итеп. Бу Азнакайда яшәгән төрле халыкларның ни? Әллә инде бөтен Татарстан буйлап. Татарстан буенча яңа Кюрш төбәкләреннән тоже киләләр. Оренбурглар килә иде, Самарлар килде тоже. Кюрш төбәкләр тоже килә. Шатыга үзенең авылының, районының тарихын белгән. Безнең инде геройлар юк иде. Кызыклы иттереп бөтен әйберне сөйләп барасың. Һәм әле монда синең нәрсәләрдер яши, шулай бит менә бу. Суырлар яши безнең монда, алар дөрес белсәм, кызыл китапка кертелгәннәр, аларга тиргә ярамый. Һәм инде безнең Чатыртауда бик күп үсемлек үсәйме, алар тоже кызыл китапка кертелгәннәр. Монда әйбер җиргә ярамый бугай, дөрес уйласам. Монда машина белән йөрергә ярамый. Һәм инде монда хайваннарны һәм үсемлекләрне тиргә ярамый. Кызыл китапта алар. Хәзер гомумән менә теге подписчиклар җыю, просмотрлар ишәтү күпкә авырайды, чөнки Инстаграмда алгоритмнары үзгәрде. Ансы да бардыр. Ләкин әле шунсы менә бар, VPN да бар. Блогерлар күбәйде. Кирәкмиме? Мин дә блогер, син дә блогер, бөтен кеше блогер. Монсы нәрсә белән бәйле? Ни өчен бөтен кеше блогер булырга омтыла? Күбесе күрә дә менә блогерларның тормышын. Ой, монсы булай иттергән, ой, монсы үй алган, монсы менә постоянно Мальдивада ята, акчасы әйбәт дип, эше юк дип. Нәрсә шунда була. Син минем белән килешәсеңме? Блогер булу өчен аны бераз гына иртәрәк менә бер 10 ел элек башлара кирәк иде. Түгел менә бүген. Килешмим. Гомумән социаль челтәрләрдә популяр булыр өчен бүген чыгып, бүген кеше булып булаймы? Була. Уникаль контент кирәк. Берәр
кешене җәлеп итә торган уникаль контент табасың икән әйме? Бар, хәзер менә татар блогерлары да бар, яңарак кына чыккан. Аларның контентлары шундый миңа ошый, мин аларны вообще без проблем поддерживать итәм, әйме? Кызыгаларны карага. Аларның чиктер новая кровьләр бит инде әйме менә шулай. Кызык итеп алып баралар, яңа контент төшерәләр. Була. Татарга ту урыс блогерлары да чыга, ниндидер менә цепляющий белән нинди тема белән керәләр. Кемнеңдер әнисе ташлап калдырган нидә диптомда, кемдер әтисе белән судлашып йөри, кемдер развелся, кемгәдер изменили. Менә цепляющий контент ясыйлар әйме шулай. Хайп ясылар. Хайп, Юк, бу нормаль күренеш. Менә син үзеңнең гаиләңдәге ниндидер шундый күңелеңә якын әйберләрне әйме чыгарасың бүтән кеше алдына һәм шуның белән әле пользуешься булып чыга инде. Шуның белән кулланасың, үзеңне танытырсың. Хайп ул хәзерге дөньяда, хәзерге тормышта ул нык цепляющий әйбер. Кешенең вниманиесен нык цепляет. Мин күбәй бер турында сөйләрем әйме, но мин алай булдыра алмыйм. Менә мин сорамакчы идем, синдә бармы шундый темалар, нәрсә турында син сөйли алмыйсың үзеңнең социаль челтәрләреңдә? Элекке тормыш турында әйме бар, әни белән кагылышлы әйберләр дә бар, туганнар белән кагылышлы әйберләр дә бар инде ул. Алар бит минем якыннарым, ал минем яраткан кешеләрем. Булган инде. Үткән. Мин аларны искә төшереп, хәзерге отношенияларны бузып да, допустим, әйме, аларның күңелләренә тиясе килми. Безнең шундый яхшы отношениялар әтиәннәр белән, туганнар белән Аллага шөкер. Всё приняли, отпустили, дальше живем. Шо дип әйтик инде, әйме? Кешкә төшердек видеога, эшләрдә туктап торга бер 5 минутлар да юк. Ешарак килегедә. Шуны таптыралар. Ни бу сыерларның сөтләре күп булсын өчен нәрсә эшләргә кирәк безгә? Сез беләсездер инде. Спутникта булып эшләгәч. Менә үлән юк бит әле, кояш атырасы. Үлән бар, монда гына юк, дигәндә күп, дигәндә шатта. Сен анасы монда алып киләсез инде. Монда су эчәргә туплауга киләләр. Менә бу атлар кемнеке? Атлар ненеке? Фермернеке, Курбановка. Алар белән нимәле бренди бизнес ясыймы? Нәрсә эшлиме? Бизнес. Ви колонлата, да инде колоннарын үстереп сата инде. Сез үзегез бу авылныкы инде. Бу авылныкы. Кешеләр күпме менә яшьләр? Авылны яшәттердә яшьләр. Яшьләр хәзерәк инде. Шул безнең шамалар хәзер күп. Мәктәпләрдә әйтә. Эш юк. Мәктәп юк. Китәләр яшьләр. Шулай инде менә балалар бакчасы бар дириздә әйтә. Балалар бар. Балалар баралар более-менее. Но яшьләр күп калмый инде барыбер. Китү ягында. Балаларыгызның шулай теге сезнең авылдан ерак тормаулары сөендерәме әллә инде теге лучше Казанга китеп яшәсенә? Үзем әйтәм якындарак торыгыз дип. Анда кайдан ерак китмәгез дип. Хәзер була монда рум-тур. Һәрбер көтү көткән кеше беләдер инде менә шундый шалаш ясап куялар име. Монда обязательно утын булырга тиеш менә, учак. И монда 3 литрлы банкада бер тәмле су булырга тиеш. Шулай күләгәдә генә тора. Һәм көтүнең иң тәмле җире, иң яхшы, иң күңелле җире менә шул. Аша. Йомырка белән име кыяр тозлап ашыйсың, ипи белән үлеш. Ашыйбыз. Син исемең ничә? Исемең ничә әле? Ралина? Залина. Залина, син ничә яшь? Не бывай. Синең әниеңнең исеме ничек? Резида. Әтиң нәкә? На. Син монда ничәсең соң? Мондай сумкалар белән көтү күтәрә төштеңме әллә? Юканда минем игрушкаларым. Көтү күтәрә булышасыңмы соң бабайга? Әйе. Бүген кичкә кадәр монда буласың инде. Без ашыйбыз, без китәбез, син бабаң белән монда каласың, име? Юк. Нишләп? Бабайга кем көтү көтешә? Сыер сау беләсеңме? Беләм. Савасыңмы соң монда өйдә? Юк, безнең бит хәзер аппарат алдылар әниләр. Теге аппарат белән савалар. Так, савабыз инде. Әниләр белән кая китсә, приходится саварга аппарат белән. Әлегрәк кул белән саваек инде. Аппарат булмаганда 3 сыер иде. Кул белән саваек, әнигә булышканда. Саварга яратмыйм, конечно. Син үзең менә ничек блогер булып киттең? Нәрсә тәркиш булды? Һәм иң беренче теге йолдыз булып, блогер булып уянган көнеңне хәтерлисеңме?
блогер болып қойғану болмады андай хисаймен. Ул әкренләп барды. Ул әкренләп барды. Біз блогерлыкны башлаганда бір кыз белән башладык. Альбин исемле безнең аккаунт бар иде, Татарки деген. Безне известный идек ул вакытта, потому что блогерлар юк. 3 блогер бар, Татармалай, Кызык Булат, Браво. Алар безне поддержать итте. Без инде шулай күтәрелеп киттек. И Инстаграмның алгоритмлары икенче төрле иде. Ул постоянно безне топка чыгара, подписчиклар җыелды. Вообще җайлы булды. Безнең бүтән кеше белән бага иде инде ул вакытта. Ну, хәзер ул аккаунтны без забросили и үзебезнең аккаунтларны алып барабыз. А ул кыз шундый ук Әйе, тоже үзенең аккаунтын алып бара. анда күпме подписчиклар? 70-ка якын микән? 60, ничә 64 мең шул тирән. Нинди акчага үзеңнең аккаунтыңны сатыр идең? Чөтмәсен. Миллион. Ха. Белмим. 1 миллионга риза. Менә берәрегезгә аккаунт кирәк булса, 10 миллион акчасын әзерләгез дә килегез Резидә янына. Мин сезнең өчен уже сөйләшеп куйдым.